Жырлайбыз бу Куян күчтәнешләрен. Әйдә, Венера Махмутова сүзләре. Илназар кие дуслар. Куян күчтәнешләре. Ну, елмаябыз. Әйдәгез, бүген бәйрәм. Оба! Оп! Хәтердә калганы балачак, үтелсә дә күп еллар. Куян күчтәнешләренә сузылган әни куллар. Куян күчтәнешләренә сузылган әни куллар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Рәмиз Галиев, Балташ егете. Илья Шарипов. Әкияттән килгән бүләк, самимир шанулар. Бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Бергә җырлыйбыз. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Эх, егетләр, эй татлы да, канатлы да балачак хыяллары. Балачакның хыяллары канатлар куяр әле. Салават күпер сыман узса да балачагым гомерем буена тоям озатып барачагын. Балачакка кайтыр идем, кире юллар булсалар. Күчтәнешләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Күчтәнешләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Истән чыкмый балачакны Куян күчтәнешләре. Куян күчтәнешләре. Менә. Куян күчтәнеше. Вау. Бик рәхмәт. Юкмы плакат биреп җибәрергә? Аби, кил әле монда. Пожалуйста. Оу. Бик рәхмәт.